Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бик әйбәт. Мең шөкер, рәхмәт куйган кешеләргә. Татарстанның баш автоинспекторы яңа светофорларны тикшерде. Соңгы 3-4 ел назад безнең Туймаз районында яшьүр булды. Терлекне сатып алганда куркынычсызлык чараларын катгый үтәү шарт. Чтобы эта тема не распространялась, мы проводим занятия. Тәмәке тарту, үзеңә кабер казу. Татарстан буенча 6000-нән артык җәяүлеләр кичү юлларының 1300-і генә светофорлар белән җиһазландырылган. Узган ел республикада светофорлар ярдәмендә 23 яңа чат барлыкка килгән. Әлбәттә, эш визиты белән булып киткән республиканың баш автоинспекторы Ленар Габдрахманов калабыздагы яңа светофорларның эшләвен тикшерде. Алсу Әмирова дәвам итә. Совет урамының бу өлеше соңгы елларда җанлы участокка әйләнде. Бер яктан сәүдә рәтләре булса, икенче яктан аптека, банк һәм почта бүлекчәсе урнашкан. Шуның өчен бу тирәдә җәяүлеләргә юлны аркылы чыгу һәрвакытта авыр иде. Хәзер инде җәяүлеләр дә машина йөртүчеләр курыкмыйча юлны чыгалар. Бу светофор биредә күптән түгел генә урнаштырылган. Шуңа өстә бу чатта ясалма тигезсезлектә куелган. Караңгы вакытта ерактан күренүче махсус светодиод белән яктыртылучы җәяүлеләр кичү турындагы юл билгесе дә тора. Именно этого перекрестка за 2020 год было зафиксировано 3 происшествия с 3 пострадавшими. Из них 2 происшествия с 2 пострадавшими. Это именно наезды на пешеходов. Более того, здесь было зафиксировано 6 дорожно-транспортных происшествий с материальным ущербом, которые, в принципе, при определенных обстоятельствах также могли превратиться в дорожно-транспортные происшествия с пострадавшими. Светофор куелгач 2021 һәм 2022 елларда бу юл киселешендә җәяүлеләр катнашында юл һәлакәтләре башка теркәлмәгән. 2021 елда Татарстан юлларында 95 ясалма тигезсезлек ясалган, 256 җәяүлеләр кичү турындагы яктыртылучы юл билгесе, 23 яңа светофор куелган. Бу эшләр юллардагы куркынычсызлыкны арттыру өчен эшләнелә. Җайга салынулы юл киселеше булуына җәяүлеләр бигрәк тә шат. Бу юлның үтү трафигы зур. Бер машина үткәргәндә икенче машина җәяүлене күрмичә туктамаудан курка идек дип искә ала. Бу юл аша еш чыгучылар. Бик әйбәт. Мең шөкер, рәхмәт куйган кешеләргә. Элек авыр идеме юлны? Конечно, вы что? Монда бик куркыш. Машина астына калуың бар, бик куркыш. Рәхмәт кенә. Положительно, потому что не раз уже здесь людей чуть не сбили. Но мне кажется, гораздо лучше, безопаснее. Намного, чем раньше. До этого ведь прям короткохали уже лайды машиналар. А сейчас уж светофор калганда яшел, все успевают и намного легче. Алсу Әмирова, Марат Хәлиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов ветеринария хезмәтләренә республикабызга хайваннар һәм кош-корт кертүне катгый контрольгә алырга өндәде. Ветеринария куркынычсызлыгы өлкәсендәге хәлләр борчулы, тикшерүсез бернинди гамәлләр дә юк, диде республика җитәкчесе. Узган ел Россиянең күрше төбәкләрендә яшьүр очраклары теркәлгән. Күрше Сарман районында төерле дерматит баш калкытуда булып алды. Терлекчелеккә йөз тоткан Татарстан өчен мал-туар авыруларының республикабызга үтеп керүе йомшак итеп әйткәндә куркыныч булачак. Теманы Рәдифә Нугманова дәвам итә. Кешеләр генә түгел, маллар да йогышта чир белән авырый. Узган ел азагында ут күршебез Сарман районының Югары Чыршылы авылында төерле дерматит табылгач та, бу хакта уйлап та карамаганнар да борчылып алды. Бәхеткә кешелек сәламәтлеге сагында торучы ветеринария хезмәткәрләре үз эшләрен яхшы белә. Андый-мондый мал сатып йөрүчеләр булган очракта урам буйлап машинадан реклама шалтыратып әйтәләрме, безнең эшсез мал, безнең үзебез үстергән, менә шул районнан килгән, Татарстан районнарын әйтергә мөҗитләр без шуннан дип. Ветеринар сопроводительный документы булмаган, неизвестный сатып йөрүчеләрдән берүк алырга ярамый. Төерле дерматит, дуңгызларны каратырган Африка чумасы, бу авырулар мал хуҗасының кесәсенә суга торган. Ягъни мәсәлән, икътисади куркыныч тудыра торган авырулар санала. Аларга каршы вакцинация ярдәмендә көрәшергә була. Алар гадәттә прививкалар календарена кертелгәндә. Белгечләр мал авыруларының тагында куркынычраклары хакында да кисәтә. Мисал өчен яшьүр. Аның очраклары республика белән чиктәш районнарда шулай ук теркәлгән. Кош гриппы да куркыныч тудыра. Ул кешедә була торган грипп белән мутация китереп чыгарырга мөмкин. Булары инде кеше сәламәтлегенә зыян китерә торган вируслар. Яшьүр Шире күрше регионнарда, Рәсәйдә, безнең Оренбург өлкәсе, Казахстанда уже
подтвердился. Вот, шуны кертмәү, ул яклардан очсыз малны сатып алу, эремегезлетерлек кенә түгел, сарык может быть переносчиком. Бу ширне соңгы 3-4 ел назад безнең Туймаз районында яшьюр булды. Башкортстан күрше районы, күрше республикабызда. Менә анда кайтты, Казакстаннан алып кайткан 300 сарыклар белән. Әлеге вирусларны кертмәү бездән дә тора, моның өчен ветеринар хезмәтләр билгеләгән барлык киңәшләрне төгәл итеп үтәп саклык чараларын күрергә кирәк. Рәдифә Нигъманова, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаппаров аграрияларга һәм фермерларга үзебезнең җитештерүчеләр белән элемтәләр урнаштырырга тәкъдим итте. Россиягә карата көнбатыш илләре тарафыннан санкцияләр кертелүгә бәйле рәвештә базарда авыл хуҗалыгы техникасы, аңа запас частьләр җитмәү күзәтелергә мөмкин. Шул ук вакытта доллар курсы аркасында азык, ашламалар, препаратлар, техника бәяләре артуы да күзәтелә. Министрлык тарафыннан илебездә запас частьлар җитештерүчеләр турында шул исәптән чит ил машиналарына һәм җиһазларына мәгълүмат җиткерү буенча эш алып барылачак. Җаббаров министрлыкта фермерлардан килеп туган сораулар һәм проблемалар буенча мәгълүмат кабул итүендә билгеләп үтте. Моннан тыш министр инкубация йомыркасы һәм тәүлеклек чибиләр буенча да сораулар калуын билгели. Шул ук вакытта ветеринария препаратлары белән проблема көтелми ди ул. Әлмәт шәһәренең Тәлгать Шәйхуллин исемендәге хәйрия реабилитация үзәге җитәкчесе Владимир Фахриев үзен элеккеге наркоман һәм стажлы айнык кеше ди. Ул җитәкләгән үзәк соңгы елларда Татнефть хәйрия фонды ярдәмендә үз эшен уку йортларында җәелдерә. Яшьләргә тәмәке тартуның зыяны турында сөйли. Политехника техникумында 1нче курс студентлары өчен тәмәке тарту темасына чираттагы лекция узды. Тәмәке тартуның, алкогольның һәм башка психотроп матдәләрнең зыяны турында лекцияләрне Әлмәт югары уку йортлары студентлары өчен системалы рәвештә үткәрәләр. Вопрос к вам. Как вы думаете, почему люди, зная, что курить вредно, все равно начинают это делать? Политехника техникумның 1нче курс студентлары өчен уздырылган чираттагы очрашуда төп тема тәмәке тарту зыяны. В нашей стране одни из самых низких акцизов на... Безнең ил ул дөньядагы иң күп тәмәке тартучы илләрнең берсе. Россиядә никотин бәйлелекле 40 миллион кеше яши. Илдә тәмәке дә иң арзан. Бу балалар арасында да тәмәке тарту киң таралуга сәбәпче. Мисал өчен, Америка Кушма Штатларында бер кап тәмәке $5 торса, бездә ул $2 чамасы. Бер ел элек ул әле очракта иде. Чтобы эта тема не распространялась, мы проводим занятия. Лекция барышында реклама бирүчеләр һәм җитештерүчеләр арасында кешеләрне тәмәке тарта башларга үгетли торган мисаллар да каралды. Тәмәке улагылу исемлек шуңа күрә ашамлык кибетләрендә аерым сатыла. Кальян яки тәмәкегә төрле тәмләткечләр кушып сату шуларның ачык мисалы ди лектор. Скажите, с какого перепуга табак начал пахнуть клубникой? Ароматизаторы? А вы понимаете, для чего это добавляют? Ничего? 14-25 яшьтәгеләр тәмәке бизнесының төп кораллары. Чөнки бу бизнесның маркетингы нәкъ менә яшь кешеләр тәмәке тарта башласын өчен төрле хәйләләргә бара ди Владимир Фахриев. Нәтиҗәдә тәмәке тарту аркасында яман шеш, ашкайныту ишәк органнары, йөрәк системасы, авыз куышлыгы, тын юллары авырулары барлыкка килергә мөмкин. Яшь организм чирләргә бигрәк тә тиз бирешә. Шуңа күрә Владимир яшьләр арасында яшь була торган кунак. Әгәр дә очраштан соң бер генә кеше булса да тәмәкедән баш тарта икән, демәк без дөрес юлда. Алсу Амирова, Милена Валиева, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Без бит татар халкы китап укырга да яратабыз, җырларга, биргә дә яратабыз. Бөгелмә үзәк китапханәсендә кунакта Совершенствование своего туристского мастерства и мастерства ориентировщиков. Тирәлектә ориентлашу спортын сөючеләр язгы сезонны ачты. 70-кә җиткәндә ханым дәрәҗәсендә каласы килә, аның өчен соңга калмыйча үзем белән шөгыльләнә башларга кирәк. Сәламәт яшәү рәвеше үзебездән тора. Реклама тизачак, безнең белән калыгыз. Эфирда яңалыклар вакыты дәвам итәбез. Илһам чишмәләре дип аталган клуб бөгелмәлеләрнең очрашу урыны. Биредә алар буш вакытларын файдалы итеп уздыра. Язучылар, сәнгать әһелләре белән очрашып, сүз алып бара. Бөгелмәнең үзәк китапханәсеннән Айгөл Шәрәфиева репортажы. Айына бер тапкыр очрашу үзе бер гомер.
Илһам шишмәләре клубына йөрүчеләр моны яхшы аңлый. Шуңа да уздырыла торган төрле чараларны калдырмаска тырыша. Моңа таҗлы вирус пандемиясе да гаепле. Таныш-белешләр белән шушында гына очраша алабыз ди үзәк китапханәдә оешкан клубка йөрүчеләр. Күңел белән күптәннән инде ул. Без бит татар халкы китап укырга да яратабыз, җырларга, биргә дә яратабыз. Ялгышмасам, 17нче елларда монда төпләндем инде мин. Аларның якты чырайлары үзеннән-үзе тартып тора. Китап алырга гына килгән кешегә дә шушындый хөрмәт, ихтирам күрсәткәч, ул киләсен килмәгән җирдән дә килә башлыйсың. Шул кадәр әйбәт итеп каршы алалар, яхшы китаплар бирәләр. Үзләренең ничек дип әйтәсе килә инде, илһамнарын безгә бирәләр. Укмас yerеңнән укырсың. Илһам шишмәләре клубы 30-га якын кешене берләштерә. Күбесенчә олы яшьтәгеләрне. Үзәк китапханәдә эшләп килүче клубта төрле очрашулар, кичәләр, кунакханәләр, виртуаль сәяхәтләр, түгәрәк стөлләр оештырыла. Илһам шишмәләре клубы ул очрашулар, кичәләр клубы. Әлеге клубка безнең өлкән яшьтәге шәһәрдәшләребез, апаларыбыз, абыйларыбыз йөри. Бу клубның максаты менә шул өлкән яшьтәге кешеләрнең ял вакытларын файдалы, кызыклы итеп үткәрүне максат итеп куя. Чараларыбызның формаларына килгәндә ул төрле. Кичәләр, укучылар конференциясе, кызыклы бәйрәмнәр, язучылар белән очрашу. Булар безнең бик җанлы төстә уза. Бүгенге очрашуны 8 март бәйрәменә багышладылар. Хатын-кызларны, әниләрне бәйрәм белән кутладылар. Айгөл Шәрәфиева, Илнар Сәйдгулов, Луч Әлмәт телекомпаниясе яңалыклар вакыты. 5000 квадрат метр мәйданда 11 ноктадан торган маршрут. Тирәлектә ориентлашу спортын сөючеләр язгы сезоннарын ачык дип белдерә. Аның өчен урманга бару кирәк түгел. Калабыздагы шәһәр паркы Шарлавыклы буалар территориясе менә дигән мәйданчык. Бу елның беренче уеннарын спортчылар Псков десантчылары истәлегенә багышлады. Хәрби спорт ориентлашу спартакиадасында катнашучылар стартта шушындый карта алалар. Алга таба шунда күрсәтелгән нокталар буенча алар биремнәр үтәп йөриләр. Шарлавыклы буалар территориясында билгеләнгән маршрут 11 ноктадан тора. Катнашучылар шуларны табарга һәм билгеләргә тиешләр. Бирдә командалап түгел, һәркем үзе өчен тырыша. Ярышта контроль пунктлары электрон җайланмаларда билгеләп булу һәр катнашучының маршрут узу вакытын төгәл билгеләргә мөмкинлек бирә. Для нас участие в этих соревнованиях – это совершенствование своего. Ярышта контроль пунктларны электрон җайланмаларда билгеләп булу һәр катнашучының маршрут узу вакытын төгәл билгеләргә мөмкинлек бирә. Быстро находить нужное количество контрольных пунктов, проходить дистанцию максимально эффективно. Уеннарда 7 яшьлек балалардан башлап 15 яшькәчә үсмерләр катнаша. Егет-кызларның бу тәҗрибәсе туристик осталыкларын арттыру, тирәлектә югалып калмаска менә дигән мөмкинлек. Туризм секциясе җитәкчесе Сергей Игнатьев сүзләренчә, мондый чараларда яшь техниклар станциясендә тәрбияләнүчеләр һәр даим катнаша. Я участвовал в набережных Челнах, в Железноводске, в Кисловодске. Тренировки проводились. Где-то в 2019 в Пензенской области я занял 3-е место по радиопеленгации, дисциплины спринт. Иван Петров спорт ориентлашуында 6 яшьтән иң зур уңышы шәһәр күләмендә 4-нче урын. Иван шулай ук футбол белән дә мавыга. Я участвовал в городах Челны, Питер. Чаллы, Питерда катнашканым бар. Беренче урыннар яулыйсы халык ара ярышларда чыгыш ясыйсы килә. 3-е, 2-е, 1-е места. Быелгы хәрби спорт ориентлашу спартакиадасында мәктәп укучылары, студентлар барлыгы 60лап егет һәм кыз катнашты. Яз саен калабызда оештырыла торган хәрби патриотик уен Псков десантчыларының якты истәлегенә багышлана. В 2000 году, 1 марта,
90 десантников. Псков хәрби бүлегенең 90 десантчысы 2000 елның 1 мартында Чечен Республикасында бәрелештә 2000 ярым сугышчыга каршы тора. Тигез булмаган сугышта 84 ир-егет һәлак була. Нибары 6 кеше исән кала. Шуларның берсе безнең якташыбыз Александр Супанинский, Россия герое. 6 человек. У нас в городе проживает герой России Супанинский Александр Анатольевич. 2022 елда турнир 4-нче тапкыр узды. Оештыручылар региональ дәрәҗәгә чыгарга өметләнә. Финанслау тапкач республика масштабы турында әйтеп булачак. Лина Хасаншин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Меняемся к лучшему проекты катнашчылары үзләрен төрле спорт төрләрендә сынап, күп яңа мәгълүмат тупладылар. Туклану өстеннән тулы контроль һәм физик культура кызлар тормышына нык үтеп кирде инде. Бу атнадагы аларның юллары турында тулырак алдагы материалда. Катнашучылар акрынлап тормышка яңа кагыйдәләр кертә. Кайберәүләр сәламәт туклану кагыйдәләрен үтәү алай ук авыр түгел диләр. Дөрес туклану сәламәт яшәү рәвешенең бер өлеше, вакытлы диета түгел, ә яхшы гадәт булырга тиеш дип саный. Давай, все, ну-ка сосредоточься. Үлчәннең узган атна нәтиҗәләре буенча Светлана Антонова җиңүче булды. Ул организмга стресс булмасын өчен сәламәт туклануга акрынлап күчәргә кирәк дип саный. Шулай катнашучылар дөрес тукланганда нинди ризыклар белән үзеңне иркәләп була, иртәнге ашны нәрсәдән башларга икәнен белделәр. Иң файдалы һәм витаминлы иртәнге аш җитем боткасы. Шулай ук зур плюсы аны пешерергә кирәкми. Это вообще сбалансированный рацион, сбалансированный... Бу гомумән дөрес балансланган иртәнге аш, анда аксым, майлар, углеводлар дөрес күләмдә. Һәм алар организмга яхшы йогынты ясый. Шулай ук эшәклек өчен файдалы. Җитем боткасында клетчатка күп. Клетчатки, которые содержат льняная каша. Шулай ук ябыгу вакытында метаболизм тизлеген арттыра торган файдалы эчемлекләргә игътибар итәргә кирәк. Мәсәлән, ябыктыру эффекты булган анчан, матча чәе, кофе яратучылар өчен кедра кофе, аппетитны киметү өчен тагын файдалы эчемлек цикорий. Борынгы көнчыгыш практикалары һәр вакыт зур кызыксыну уята. Йога нәтиҗәле физик күнегүләргә генә түгел, рухи гармония табырга ярдәм итә. Шуңа күрә меняемся к лучшему проекты катнашучылары трендтан калышмаска һәм йога фәлсәфәсенең нечкәлекләрен белергә карар кылдылар. Йога безне тән, физиология, акыл, сулыш, эмоцияләр белән таныштыра. Ул безне хәзерге вакытта калырга, үзеңнең ничек бар, шулай кабул итәргә өйрәтә. Йога это что-то связанное с больше составляющей души. Йога ул күбрәк рух белән бәйле, әмма физик состав өлеше ябыгу, мускулларны тонуста тоту бонус сыйфатында бара. Шуңа күрә тән тартыла, языла. Өстәвенә биредә көч элементларында растяжка да бар, ә мускулларга икесе дә кирәк. Причем здесь в йоге есть и силовые элементы, и растяжки, а мышцам нужно и то, и другое. Асаннарны башкару авырлыкны нормага китерә, мускулларны тонуста тотырга булыша, барлык органнар системаларының эшен яхшырта. Элемтәләрне эластик һәм ныклы итә. Асан комплексы дөрес туклану һәм организмны вакытында чист тарту кешене күпчелек авырлардан коткара. Бүгенге менә 70-80 яшьлек кешеләр, алар бит шундый әбиләр. Европаның карыйсың 70-80 яшьлек ханымнар, алар әле үз тәннәрен үзләре күтәреп йөртеп, спорт белән шөгыльләнә торган, актив тормыш рәвеше алып бара торган ханымнар. Менә шушы әбиләр буласы килми, 70-кә җиткәндә ханым дәрәҗәсендә каласы килә, аның өчен соңга калмыйча үзең белән шөгыльләнә башларга кирәк. Хәзерге дөньяда күпләр стресстан җәфа чигә. Йога бу проблемаларны хәл итә. Шуңа күрә әлеге практика модасы бик акланган. Азнакайда май чабуны бәйрәм иттеләр. Шара шәһәрнең мәдәният йорты каршындагы мәйданда оештырылды. Бирегә азнакайлылар, кунаклар, олысы, кешесе җыйналды. Май чабу борынгы рус халык бәйрәме булып санала. Асылда бу кыш белән сабуллашу һәм гүзәл язны тантаналы каршылау. Календарда бу көнне бәйрәм итүнең төгәл датасы юк, әмма әлеге бәйрәмне мөстәкыйль рәвештә билгеләп була. Шушы бәйрәмне көтеп алабыз. Матур бәйрәм, бүген кояш. Шуңа күрә һәрбер кешене бәйрәм белән котлыйсы килә. Инде ныклы сәламәтлек барсына да дөньяларыбыз имин булсын. Имин булсын, тыныч булсын. Шушы бәйрәмнәрдә исән-сау очрашырга ясый дигән теләктә калабыз. Тантананы ачып район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык җыелган халыкны бәйрәм белән тәбрикләп, иң изге теләкләрен җиткерде. Бу чараны оештыручыларга, мәдәният хезмәткәрләренә, нефтчеләргә рәхмәтен белдерде. Шулай бердәм булып, бер-беребезне хөрмәт итеп, исән-сау гына яшәргә язсын. Бик күңелле, бик әйбәт, бөтенебез куймаклар пешереп алып килдек. Тагын оештырсагыз, тагын киләбез. Бәлешләребезне дә пешереп алып килербез, Алла бирсә.
Рәхмәт яусын. Язны каршы алу бәйрәме булса да, кышкы салкыннар әле бирешми. Шуңа да карамастан халыкның күңеле көр, кәефе күтәренке. Бәйрәмнең гүзәл кунагы Гүзәлем бирегә кызы Мәдинә белән бергәләп килгән. Менә чыктык. Бик күңелле монда. Молодцы, азнакайлар. Һәр вакыт сагынып кайтабыз. Молодцы, барыгызга да сәлам. Бәйрәмдә авыл мәдәният йорты хезмәткәрләре дә, ветераннар да, балалар да актив катнашты. Кыймак бәйрәмендә кыймактан да авыз итигәле. Телеңне йотарлык. Оста бикәсенә афәрин диясе кала. Hürmetli aznakaylılar, sizni mana şunday matur yazgı beyram, Maslenitsa beyrami bilan şın ko'nglimizdan qutlaymiz. Barımızga da esenlik, sağlık, gaile baxti hamda so'qishlar bo'lmasin, shuni tilab qolamiz. Esen-emin bo'laylik. Поедание блюда на скорость. Башкортстаннан килгән кунак Радик Зайнуллин бәйгеләрдә актив катнашып җиңүләр дә яулады. Ура, есть победитель, есть! Я приехал с Республики Башкортостан. Поздравляю всех с праздником. Всех жителей Азнакаева поздравляем с большим-большим праздником Масленица. Всем счастья, здоровья, мирного неба. Будьте счастливы. Поздравляем! Уен көлкілі жыр биюлі тамашаға келген халық тәмлі қоймақ белән сыйланып, самавардан қойнар шәй ішті. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакытта, Луш, Әлмәт телекомпаниясы. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Бәйрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.